Хайерлирте, с добрым утром, уважаемые телезрители. Иновская студия телевидения начинает свои передачи. Сегодня 16 ноября, среда. Уважаемые телезрители, 14 ноября в местной администрации состоялось очередное оперативное совещание. Подходит к концу 1994 год. С информацией о том, как обстоят дела со строительством жилых домов, объектов соцкультбыта, выступил архитектор города и района Владимир Николаевич Фазлиахметов. О трудоустройстве подростков, о работе общественного формирования в предприятиях организации города выступила ответственный секретарь комиссии по делам несовершеннолетних Аниса Закиевна Валиева. Управляющий Янаульским филиалом банка «Восток» Зифиль Талипович Имамов ознакомил с делами банка в строительстве офиса. К сведению акционеров банка, в пятницу 18 ноября состоится собрание акционеров Янаульского филиала банка «Восток». В последние дни котельные номер 1 и 2 города работают с большой перегрузкой, так как очень много горячей воды идет на нужды населению города. Сколько раз говорили, сколько писали на страницах районной газеты, тепло в домах зависит от нас самих. Пора бы об этом понять, уважаемые телезрители. На совещании также говорилось о необходимости жилищно-коммунальным хозяйством города вовремя расчищать улицы города от снега. Совещание вел первый заместитель главы администрации города и района Фирус Канифович Мухаметдинов. Бу фаны дөньяларның күпме күргән, күпме кишергән җир ана өстенә. Инде ничәнче тапкыр ак карлар яуган, ничә күзләр, язлар, җәйләр үткәннәр. Ел артыннан ел, гасыр артыннан гасырлар уза. Аллаһы Тәгалә тарафыннан яралган кеше баласы дөньяларга килеп, кайсысы бик вакытлы яшәп, кайсысы михнәт чигеп тормыш юлларын уза. Кешелек дөньясына бирелгән төп эшен, үзенең икенче яртысын табып, гаиләләр корып, үзеннән соң җир язында калардай уллар, кызлар үстерәләр. Тормыш иптәшләр белән авырлыкларны бергә кичереп, кайгы шатлыкларны уртаклашып, балаларын аякка бастырып, кеше итеп, гомерләр кичерәләр. Сулар ага тора, еллар уза, балалары төрле якларга очышалар. Шулай итеп, ике олы кеше, әти һәм әни икесе генә калалар. Карт көннәрен бергә-бергә каршы алалар алар. Янаул районының гүзәл табигатьле, шишмәле таулы бер кичкене авылы бар. Шин исеманның яңа алдар, ә яшәгән халкы телендә Балташ исемен йөртә ул авыл. Шушы кичкене авылда бик куанычлы вакыйга бүген. Набиевлар София Борхан кызы һәм Ахмадулла Набиулла улының алтын туйлары. Уйлап карасаң, бик озак гомер, 50 ел бергә яшиләрендә алар. Бүген аларның өч өмете, өч кызы, кияүләре, оныклары да кайтты. Өч кыз инде өчесе дә үз гаиләләрен корганнар, башлы күзле булганнар. Ә шулай да төп йорт, әти-әни нигезе ул бит изге нәрсә. Кайда гына йөрмәсен, тормыш юллары, туган як, туган төяк гел үзенә тартып тора ул. Кызлар барда белем алдылар. Кызларга үзләренә тиң генә белемле эшчән кияүләр туры килде. Внуклар, внучкалары бар хәзер. Матур итеп һәммәсенең дә тормышлары бар, тормыш коралдылар. Бу бәйрәм яңа алдар авыл өчен дә зур бәйрәм. Чөнки бүген без сезнең белән менә София апа, Әхмәдулла җизнәй оларның алтын туйларын без менә бу бүгенге значит көндә менә шу мәҗлестә
Sofiya pa ham Ahmadulla bi hurmatni yoqinlari, tug'onlari, balalari tarafından bugunni matur jiyalı sizler az aytilmadi. Nabiullinlar yurtunda başlangan majlis avul madaniyat yurtunda davom etdi. Аны библиотека хизмәткәре Садыкова Разия апа әзерләде һәм алып барды. Бүгенге геройларыбызны шатлыгын бергә уртаклаштыгыз. Әйе, авырлыкларга баш имешә 50 ел бергә гомер иттеләр. Асахнада йөрәк өздергеч җырлар, күз явын алардай шибер кызларның биюләре тукталмады. Бу концерт номерлары барысы да авылдашлары тарафыннан Софья апа һәм Ахмадулла абый өчен әзерләнгән иде. Әтиәнесен котларга сәхнә өстенә Нәбиуллиннарның балалары менде. Иң элек сүзне олы кызлары Янаулда яшәүче Фәнирә алды. Ул авылдашларына, колхоз идарәсенә, җитәкчеләргә, кишәне оештыручыларга зур рәхмәт белдерде. Әтиәнесенә тигез картлык, тузалык теләде. Яршалы шәһәрендәге уртанчы кызлары Гүзәлия дә сүз алды. Куеп аңлашып, ерактагы картлык нигезгә барып җитегез сез барлашып. Төпшек кызлары Казан шәһәрендә яшәүчән дисә, иң кадерле кешеләренә багышланган шигырьләрен укып ишеттерде. Үткәргәннәр иде. Шунда минем олы җизни сорау бирде. Бабай ди, сөйләп бирәле, нишексез әби белән кушты, бергә кушылыштыгыз дип инде яш чакларын сөйләргә кушты. Шуннан әти шундый бик кызыккана бер вакыйга үзләренең сөйләп китте. Менә ди бергә ди клубтан кайттык та, әйдә миңа кияүгә чыгасыңмы дип әйттем дә, әйе мин риза кияүгә чыгам дип әйтте дә, әни инде җитәкләшеп керде дә киттек ди. Шундый бер кызык кына булды тоелда, мин инде кияүгә чыккас үзем дә ул вакыйганы исемә төшереп үткән. Җиңел түгел инде ул кияүгә чыгу. Без аларга сугыш вакытында шундый кызык, шундый аларга җиңел булган кебек иттереп әйтеп куйдылар ул вакыйганы. Шуңа багышлап мин аларга тагын шул турыда шигыр язган идем. Әйдә безгә бергә тормыш корырга, курыкма син минем белән тормыш юлдан барырга. Бишче кулым, баргаш барик. Кемеш туйлар үткәнче, яшьлектәге сөю белән алтын туйга җиткәнче, бирешмәек, сынатмаек, әше искән җилләргә, авыр тормыш үтсәк тә без, Кали искә төшкәндә, бир син кулың, баргаш барыйк, кемеш туйлар үткәнче, яшьлектәге сөю белән алтын туйга җиткәнче, бар канатлы йолдызлардай гашыйк булып төннәргә, сөю белән йөгереп кайтыйк шул кавышкан көннәргә. Янаулдан килгән кунакларга да сүз бирелде. Социаль тәэминат бүлеге мөдире Клара Зивна Гараева юбилярлар өчен җылы йөрәк түреннән килгән сүзләр җәлләмәде. Ну монда барысы да мине таныйлардыр дип ышанам инде, шуның өчен таныштырмасам да ярай. Минем фамилиям Гараева, исемем Клара, мин социаль тәэминат бүлегеннән килдем. Нәрсә дип әйтәсем килә, бу Балташ авылында гына түгел, безнең районда иң бәхетле кешеләрнең, иң бәхетле парның берсе. Чөнки бая әйткәнемчә, ике яшь мәхәббәт хавышкач, аларга алтын туйыгызга кадәр гомер итегез дип шундый теләк телиләр. Менә шушы
Бәхетке ирешкен кешеләр бүген сезнең белән безнең алда. Шын күңелдән сезне шушы зур бәйрәмегездән котларга рөхсәт итегез. Кайгы хәсрәт күрмәенче, 50 тапкыр сез парлап кар яуганын күргәнсез, 50 тапкыр яз килгәнен күргәнсез. Һәм шушы яздан еллар үткән саен үзегезнең тормышыгызга көч алып, мәхәббәтегезне яңартып, 50 ел буена алып килгәнсез. Безнең яралда яшәгән бөтен кешеләр дә шулай 50 ел гомеренә буена яшәп, шушындай хөрмәткә лаек кешеләр булып үзләренең тормышларын үтсеннәр иде. Чын күңелдән сезгә рәхмәт. Тигез, матур тормыш авылдашларыгызны, туганнарыгызны, балаларыгызны сөендереп, узак-узак яшәгез. Менә шушы Рәсия ханым. Парижская коммуна колхозының жетекшесі Варин Назир Карамович та шығыш ясады. Да, айтасы сүзлер болады бізден. Нәрсеген айты, бик зур олой өткенлер, бик матур, тату, үрнәкле, қойла болдылар. Біз ешлер ұсапта, Ахмабыйның құлай ұзын ғымырлы болуы, тоза болуы арқасында, әтті пенсияға шық қашты ішлі арқасында, Мина да аңа 10 ел сергейшілер гатыр қолдақмау біля. Ромна 10 ел. Бұл пенсия әкі чыққаш, мина 8 ел ішлерді, мина аңа шыбіргейшілер гарейдік. Бігірек те, мина мінде бі чыншы бригадада ішлердім, трактор бригады бі ішлердім. Бұл шырларда, бұл замандарда бірғейшілер гатыр білді. Бұл шыр чық кінат түгіл, нешік дейбіз біляны, бұл заманды тәдік. Ахмау бі, бұл бақыт қаш сүнек болды, дәрек шиян болды. Менә соңғы вақытларда біз аны ішлемей тұрған шақларында да правлинияға шақырып, әйтейік енді партия бар еді, партбюроға шақырып, ұлы үп тұрған Олташ ауылында Ахматулла ағай, сен қорайындан да тапсыра тұрған правлинядан, сенден де анда ғәділ кіші, дұрыс кіші жоқ, сен қора біздің жігітлеріні тікші тәртіпке оны үйретін дей жаған екмейді, ұлға бұлашта. Мынан тағы бір нәрсесін айтасыз біле, нәрсе ол учет іші, бухгалтер іші. Аны дұрыс етіп, түгел етіп алып барсаң, әгер де үстеме ялдылар болмаса, ол өзі бір ұлы агитатор. Шол үстеме ялдылар болмасында, халық, егіттілер, мекадар ішлерге еліне, мәзбүр болар ішлерге, ішлегәш сәр паталар мәлі болар. Ішленгәш, міне, менеке, Данил Абиевқы, бригал оға кете, ұражайы да болар қасында болар. Міне, қойда, бухгалтерінің учетчикінің түп қызметі, міне, зор баяғы бәхақы. Именно дұрыслыққа барған үшін, халықны ішкен деген үшін, ол зор агитатор. Мұнда керекмей коммунист табу, керекмей мұнда басқа кісі. Ахмадулла ағай, Бақты апа, сіздің шындай матур деп ешегеніңіз үшін, шындай матур ұлдар, қыздар өстіріп, матур күйеулілер болғаныңыз үшін, біз колхоз есімінен, правин есімінен, ауыл совет есімінен сізге зор рахмет етеміз, һәм сізге келешекте де шулай бірге-бірге ауылдашыларыңыз білен, балаларыңыз білен, матойты бірге ешейік, һәм сізінен жұндай үрдәкілі тұрмышығыз алында бүгін біз еке үләп баш ерді. Әм бүгін бүрі үш күннің істәлігі етіп, бізіне істәлі тұрға, тілес екен иденге сауығыз, тілес екен түшенге қапайығыз, үйректе тілек иденге сауып, матыл жұмышап кәді бүрігі ашын Асаудбаш ауыл советы председателі Венер Кадимович Мугалимов та Сафиопа һәм Ахмадулла абыны шын көңілден тәбрикләді. Қиылды ел. Уран бұйлап кеше іздәп келдім дәмін. Ишке құшарға дек, ауылға таш-таши машиналар, сүт алып барға бір күнді да тұрмағаш.
Ахма бабай дейбез инде без ана ауыл шайтып, әйбер тутырып әйткән юк инде. Ауыл шай үзенә күрә ягымлы инде ул. Аларга барып келдем. Эй, бала кайым дип София апа да, бер дә кеш тапмагансыңдыр инде, монда килеп кермәсең. Артым бар, синнән дә лучшесе булмас. Ахмадулла бабай да ауырсынса да, чыгып утырды җәйге эссе көннәрдә без аның белән бик матур итеп бер атна авылга тош чәеп алдык. Бик зур рәхмәт әйтәсе киләбез. Шатлыклы да, бераз сагышлы да. Бүген бәйрәм, бүген алтын туй. Кочак-кочак гөл чәчкәләр кебек, күңелләрне нурлый якты уй. Ил әнисе, ил әтисе иткән мәхәббәттә сезнең көчегез. Яшьлек хисен саклап йөрәгегез, балкыганда алтын кишегез. Гомер кочагында елларыгыз алтын балдак төсле яналар. Оясына кайткан кошлар мине, туган йортка тулган балалар. Үткәнегез изге истәлекләр. Уртак булсын хаман сезнең уй. Бу язмышның матур тантанасы, гомер күзен бизәр алтын туй. Газеты люблю читать. Как? Что, все подряд? А вдруг что интересное найдешь? Значит, читайте газету «Янаульские зори». Там только интересное. И с вашей головой будет все в порядке. Ну, очень интересная газета. Устами младенца глаголит истина. Уж если дети говорят «очень интересная газета», то, наверное, стоит ее выписывать. Только на страницах этой газеты вы сможете найти оперативную и достоверную информацию о событиях в городе и районе. В ней вы всегда встретите материалы о жизни коллективов предприятий, организаций, школ, культурных и спортивных учреждений, села. Интервью с интересными людьми, советы, рецепты для домохозяек, садоводов, программу телевидения, рекламу, объявления. Уважаемые телезрители, если вы хотите быть в курсе всех событий в городе и районе, подпишитесь на «Янаульские зори». Газета будет вашим другом и помощником.
А если хотите быть в курсе событий в республике, ознакомиться с принятыми законодательными актами и указами, получить добрые советы и рекомендации врачей, огородников, целителей, иметь программу телевидения, выписывайте газету «Известия Башкортостана». Особенно читателям нравится вставка «Действия», где много внимания уделяется действиям профсоюзов в защиту интересов и прав людей труда, формам социального партнерства с правительством Республики Башкортостан через трехстороннее генеральное соглашение, о практике работы первичных профсоюзных организаций, проблемах профсоюзного и рабочего движения в республике. Главное, отстаиваются самые важные жизненные интересы. Газета «Известия Башкортостана» держит курс на консолидацию народов Башкортостана. Оперативно рассказывает о событиях, которые волнуют большинство. Уважаемые телезрители, подписка принимается в районном отделении распространения печати и всех отделениях связи по месту работы общественными распространениями.